Тапшыруның чираттагы матур котлау сәламен без Иске Кулатка эшчеләр поселогында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Багдалов Рафаил Дамир улына юллыйбыз. Бүген 20 ноябрь көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Балакова шәһәреннән әти-әниләре Дамир Исламович һәм Рәшидә Искәндәровна, апасы Мәрзия Искәндәровна, бер туган апасы Әлфия Дамировна, тормыш иптәше Сәмәд Билялович, племянницасы Диана, тормыш иптәше Марс, уллары Эмиль котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле улыбыз, син тугач кулга алып, менә ул безнең бәхет, төпчегебез, картлык көнебездә булачак таянышыбыз, ярдәмчебез дип сөя-сөя дуга кылган идек. Син тәртипле бала булып үстең. Бер кайчан да синең өчен безнең йөзебез кызармады. Бүген дә синең гаиләңә без сокланып яшибез. Булдыклы гаилә башлыгы, 3 бала атасы булып син нәселебез горурлыгы буларак яшәп киләсең. Син тырыш, булмаганын табып, барына бәрәкәт дип матур гомер итәсең. Киләчәктә дә авырлыклар алдында синең кулларың төшмәсен, башларың иелмәсен. Без якыннарыңа шулай ярдәмче булып яшәүлебез. Без сине бик яратабыз. Татлы улым, ышанычлы кыям, сиңа бүген 60 яшь тула. Бу вакытта бар иратлар әле иң матур чагында бит була. Барысы да хәлдән килә диеп, тыела бу вакыт балабыз. Ләкин сиңа саулыгыңны саклап, сак бул әзрәк диеп калабыз. Яраткан хатының янәшәндә, балаларың исән булсыннар, мул табыннар артына якыныбыз, бары тик чын дуслар булсыннар. Безнең энебезнең, яраткан абыебызның эчке җылылыгы тышкы матурлыгына тиң, дип дәвам итәләр хатны туганнарыбыз. Без аның саф күңеленә, елмаючан йөзенә, тыйныклыгына, һәрберебезгә игътибарлы булуына сокланабыз. Кадерле энем, абыебыз, ничек тиз вакыт үткән. Әле кичә генә кебек без бала чакта уйнап килеп йөрдек, ә бүген исә һәр кайсыбызның үз гаиләсе һәм үз мәшәкатьләре. Бүген синең шундый якты бәйрәмең, чын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик яратабыз. Без сиңа бәйрәмеңдә киләчәгеңнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын телибез. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын. Гел елмаеп яшә. Гел елмаеп торсын кояш синең гомер юлыңда. Бүләк иткән чәчкәләребез мәңге шиңмәс кулыңда. Нәселебез дәвамчысы, яраткан газиз энем. Алда килгән картлыгымда булырсың син уң кулым. Ниләр телик бәйрәмеңә, әле картлыгың язы. Артсын иде сәгать сайын мәхәббәтеңнең назы. Саулыгыңнан аермыйча бәхеткә төренеп яшә. Якыннарың һәр чак булсын синең белән янәшә. Хөрмәтле Рафаил Дамирович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның сайлаган җырын тыңларга чакырып калабыз. Эй гомерем, нишләвең бу? Язлар, җәйләр, көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Өлгерделәр алмаларым, коела салкын җиргә. Тотып каласылар килә, иртәрәк дия. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага.
Logotip Alşayski, Tataristan'ın ot kızığın artisti. Yaş yigitimiz, talantligi yaklaşığız. İlfat Çayıkov, Marat Çayxetdinov, Arsen Karimov. Tegereşken almalarga Kübelektey kar yawa Eyganirim nişleven bu Aşıgasın paylarga Eligine kirgen idik Şavşa şekli yazlarga Şulşa şeklir koyarada Eğlendiler almağa Eligine kirgen idim Şavşa şekli yazlarga Şulşa şeklir koyarada Eğlendiler almağa Şulşa şeklir koyarada Eğlendiler almağa